Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xayrli kun, qadrli millatdoshlar, vatandaşlar һәм дуслар. Сезгә кыскача яңалыклар тәкъдим итәбез. 2023 елның 12 мартында Бәйсез Татарстан хөкүмәтенең 4-нче онлайн җыелышында Бәйсез Татарстан премьер-министры Рафис Кашапов премьер-министр урынбасары урынына 2 кандидат тәкъдим итте. Милли һәм дин сораулары буенча премьер-министр урынбасары урынына Швециядән Аида Абдрахманова һәм Польша, Варшавадан Нафис Кашапов спорт буенча премьер-министр урынбасары вазифасына тәкъдим ителде. 2 кандидат та бер тавыштан хупланды һәм расланды. Аида Абдрахманова, этник татар, татар халкы һәм Татарстан бәйсезлеге өчен татар милли хәрәкәте активисты. Швециядагы Бөтен татар иҗтимагый үзәге филиалының вәкиле һәм Швециядагы Рисала исемле татар мәдәният үзәге башлыгы, Ирекле милләтләр лигасы әгъзасы, Халыкара Пост-Русия Ирекле халыклар форумының Русияны деколонизацияләү һәм Татарстанны Мәскәү оккупациясеннән чыгару мәсьәләсен күтәреп чыгучы спикер. Нафис Кашапов, спорт буенча премьер-министр урынбасары. Этник татар, татар милләтенең патриоты, 33 елдан артык тәҗрибәсе булган сәясәтче, сәяси эмигрант 17 елдан артык. Халыкара Пост-Русия Ирекле халыклар форумының Русияны деколонизацияләү һәм Татарстанны Мәскәү оккупациясеннән чыгару мәсьәләсен күтәреп чыгара торган спикер. 2014 елда Украинадагы мәйданнан алып, бүгенге көнгә кадәр дөньяның 15 төрле телләрендә рус тоталитар Путин һәм ФСБның террористик режимына каршы 800-гә якын плакат проектлап бастырып чыгаручы сәяси активист. Нафис Кашапов, шулай ук Польшада Ирекле Идел-Урал иҗтимагый хәрәкәтенең вәкиле. Халыкара платформаларда ул һәрвакыт Идел-Урал халыкларының, шул исәптән Татарстанның барлык кешеләренең хокукларын актив яклый. Нафис Кашапов татар халкының лаеклы вәкилләренең берсе. Алдагы онлайн җыелышта Бәйсез Татарстан хөкүмәтенең Төркия Республикасының илчесе вазифасына Рәис Мухетдин тәкъдим ителде һәм бер тавыштан расланды. Рәис Мухетдин татар халкының патриоты, Төркиядә яшәүче этник татар. Рәис Мухетдин Бәйсез Татарстан хөкүмәте һәм премьер-министр Рафис Кашапов исеменнән беренче эше булып Төркиянең башлыгы, Тышкы эшләр министрына, Бәйсез Татарстан хөкүмәтенә ярдәм итү һәм шулай ук татарларны туган төрки халык дип тану тәртибен җиңеләйтү мөрәҗәгать хаты булды. Бар рәсми хезмәт урынын алган әфәнделәрне һәм ханымны тәбриклибез. Алга таба уңышлы һәм бәрәкәтле эшләр телибез. Хәзерге вакытта Бәйсез Татарстан хөкүмәте шулай ук яңа максатлар һәм планнар өстендә эшли. Бик күп кенә техник сораулар һәм язмалар эше бара. Аларның максаты һәм мәгънәсе турында сезнең белән соңрак бүлешербез. Хәзергә безнең тамам. Ассаламу алейкум. Хәерле көннәр сезгә.